أحب الوفاء الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an-ı Kerim'de Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu kutiba aleykumus-siyame kema kutiba alellezine min qablikum leallekum tettekun. Ey iman keltirgan bandalar, sizdan ilk kelib ketganlarga farz etilgan kibik uraza sizga da farz qilindi. Balki siz taqvolardan bo'lursiz. Mana bu uraza tutu maqsad nidey maqsadga keladi deganda, mana shul taqvo bo'luga. Balki taqvo bo'lursiz. Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam bir hadisida bizga shunday ma'lumot beradi: har narsaning bir zakati poklovchi bo'ladi. Tanning zakati ul ro'zadir. Lekin albatta biz bilamiz, rizqdan, oshov-ichuvdan biz tiyilamiz, jinsiy munosabatdan tiyilamiz, lekin shuning bilan ro'za cheklanam ekan. Albatta shuning bilan tugul, u bir yog'ig'ina. Ro'za biz kamil bo'lsin uchun biz albatta izgilik qilirga tiyishmiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Shahru Ramazanallazi unzila fihi'l Qur'anu hudan lin-nasi va bayyinatin minal huda wal furqan. Ramazon oyi bek sharif oy. Ul oyda Allohdan kishilarga to'g'ri yo'lni ko'rsatuvchi ham hidoyatni ochiq bayon qiluvchi Qur'on indirila boshladi. 2-sura 181-5-oyat. Albatta bu oy bilan foydalanib biz yuraklarimizni turli ovurlardan da shishtartirga tiyishmiz. Takabbirlik bo'lsinmi, hasudlik bo'lsinmi, riya bo'lsinmi, Allohga yalvarib, tunlarin bo'lsinmi, kunduz bo'lsinmi, duo qilib Allohdan yordam so'rashga tiyishmiz. Balki ul duolarimiz bizning nashul dunyo bilan beylengen belki ahiret bilen lekin uyalmışa to'g'ridan to'g'ri Allohdan so'rashga tiyishmiz. Ne için? Çünkü uraza tutqanda duoning qabul bo'lun ehtimoli orta. Şuna göre narsa tilib shuni ko'proq so'rashga kerak. Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam bir vaqtda shunday ma'lumot beradi. Har musulmon sadaqa berishga tiyishdi. Shu vaqtda kishi bir kishi aytadi, agar da ularni ishlay olmasa dey. Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam o'z qo'llari bilan turishsin, o'zina foyda keltirsin, ham sadaqa bersin. Hatto aytadi, ya Rasululloh, amunda ishlay olmasa nishirga tiyish? Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam davom etadi. U vaqtda og'ir holda qolishga bo'lishsin dey. Invalidlar bor. Abiler, apalar, aniler bo'lishdan yordam etsin dey. Albatta hozir aytarim o'tin yorirga, lekin hozir o'tin yoruv yo'q. Gaz yorib bo'lmaydi. Suvda tashirib kerakmi? Shuna ko'ra balki setkani olib borsan, kirib iyin yig'ishtirib chiqsan, ham sen musulmon ekanligini bilgitsan, bu albatta zo'r va'z bo'lacak. Agar de buni da ishlay olmasa nisharga tiyish degach, Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytadi, yaxshilikka indasin yoki izgilikka indasin. Chaqirsin, o'zi bo'ldirilmasa da endi. Hatto chaqirib bersin endi. Ayda izgilik qil, ayda munara bo'lish, deganar bo'lish. Chunki agarda kishi igilikka ko'rsatsa, o'zi da igilik qilgan shekilli Alloh bersa, ajrini da olar. Agar kishi uni qilsa. Tagi davom etadi. Ya Rasululloh da buni da ishlay olmasa, nisharga tiyish degach aytadi, nasharlik qiluvdan tiyilsin, ham bu da onlardan sadaqa bo'lar. Eng kimida yovuzlik, nasharlik kishiga keltirma. Mana bu endi sendan izgilik bo'lacak. Bu hadis jamoat Buxoriydan ham Muslimdan kelgan. Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam shunday matur so'zlar aytadi. Uraza qolqan bo'lib tura, ham qo'ysigiz bo'lsa da uraza tutsa, barliq nasharlikdan shitlarsin, ham tovushini ko'tarmasin. Agar kimda bo'lsa, ana ashulana boshlasa, yoki onun bilan izg'ishirga umtilsa, durustlikda men uraza tutuvchi deb aytsin. Ya'ni shu vaqtda da u turli hislarga berilib ko'rmasin. To'xtatsin, men uraza tutam, shuna ko'ra men hozir sen bilan bahslasha olmayman.
Әйдә икенче тапкыр, икенче вакыттан. Бәлки ул сорау юкка да чыгар. Һәм әлбәттә дөрес түгел теге кайбер җегетләребез шулай итә. Ураза вакыты булганда, яисә хаҗда булганда, менә ураза гына утсын, мин сиңа аны кирәген бирәм дип йөриләр. Алай да кардәшләрем дөрес түгел. Ураза бит ул безне тәрбия итер өчен. Теге ураза беткәннән соң мин сиңа аны эләктерәм дигән өчен түгел. Шуңа күрә үзенчә бер уразабыз, Рамазан айы үзенчә бер заправка шикелле. Бу заправкада яхшы холык, чиста иман, чиста йөрәкләребезне файдаланып, шул хәлгә, чиста калбларга, яхшы холыкка үзебезне китергә тиешбез әлбәттә. Һәм әлбәттә Аллаһ Субхану ва Тааля бу уразаларны кушып, игелек кылырга кушып, Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Васбир фа инналлаха ла юди'у аджрал мухсинин." Сабыр бул. Сабыр булган белән түгел. Сабыр бул. Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля изгелек кылучыларның савапларын һич җуймас. 11-нче сүрә 165-нче аят. Изгелек кыл, сабыр бул. Кайгырма, Аллаһ Тәала һәрбер кичкенә булсынмы, зур изгелек булсынмы, күреп тора һәм юкка аны чыгармас. Әлбәттә кыямәт көнне аны күрәчәксең һәм бу дөньяда ук әлбәттә аны күрәчәксең. Аның әсәрен без аны сизәбез дә. Әйткәнем бар, кардәшләрем. Изгелек кыласын, йөрәкләребездә җылы булып китә. Бу инде изгелекнең әсәре. Бу инде безнең бәхетебезгә бер адым. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисендә шундый мәгълүмат бирә: "Адам баласының һәрбер изге гамәле күбәйтеләчәк. Изге гамәл өчен иң аз әҗре уңлата артырачак. 700 тапкырга кадәр артырырга да мөмкин. Бу әлбәттә ихласлыктан тора һәм Аллаһның мәрхәмәтлегеннән әлбәттә. Аллаһ Тәала әйтте: "Уразадан кала, чөнки дөреслектә ураза минем ризалыгым өчен кылына, һәм мин аның өчен әҗрен бирәчәкмен. Чөнки кеше минем ризалыгым өчен үзенең теләкләрен, канәгатьләндерүләрен һәм ризыктан баш тарта." Ураза тотучыны ике шатлык көтә. Ураза тота ике шатлык. Ифтар вакытында беренче финикны аласың да рәхәт булып китә, су эчеп аласың да, Аллаһка шөкер. Теге ул финиктан түгел, ул судан түгел. Аллаһга шөкер бу көнне тота алдым дигән хис ул хакыйкатьтә. Чөнки галимнәр әйтәләр, изгелекнең авырлыгы китә, ләззәте кала. Әмма гынаһның киресенчә. Гынаһның ләззәте китә һәм авырлыгы килә. Шуңа кардәшләрем, тормыш кыска. 60-70 ел уза да китә. Аллаһ Тәала Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ма тадри нафсу маза таксибу гада, ва ма тадри нафсун би айи ардин тамут." Адам баласы иртәгә нәрсә белән шөгыльләнәчәген һәм кайчан үлеп, кая күмеләсен дә белми. Лукман сүрәсе 34-нче аят. Шуңа күрә салих кешеләр, сахабалар әйткәнчә, бу дөньяда мәңге яшәгән шикелле яшәргә кирәк, ашыкмыйча. Ләкин ахирәткә карата бүген иртә белән уяндым, кичкә хәтлек яшәрмен, әле юк микән дин, бәлки үлеп тә китербез. Шулай әзерләнергә кирәк. Аллаһ Тәала һәрберебезгә дә менә шул Рамазан ае белән файдаланып, ихлас күңелдән изгелек кылып яшәргә, дәвам итеп яшәргә насыйп итсә иде.